أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا Muhammed وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kardeşler, бұл видеола Бәрәкәт журналы турасында берничә һүз әйтеп китәргә булдым. Әлеге көндә мына безнең халыкка шулай матур һүрәттәр аша ниндидер файдалы мәкаләләр, мәгълүмат аша динде yetkirгән яхшы саралардың береһе ана шул безнең Бәрәкәт журналы. Ул журнал безнең өстә ниндидер яуаплылык булып ята дип саныйм. Сөнки кеше үзе укымаһа ла ана шул сыккан журнал кайдалыр барып җитә бит инде. Ниндидер әбейме, бабайме бәлки укыйдыр. Элек мәсәлән безнең халык төрле һәнәктәр, кыскаһы журналдар күп булды инде. Әлеге көндә ул күп башкорт журналдары бөтеп бара. Тимәк, кемдер мана элек икенче журналдар укыган булса, мана мин мәсәлән яшь сакта үзем Аманат, Агыйдел, Аманат дип атала торган шикелле, хәтта онытылып та киткән ул. Укый торгайным инде бит. Мана кемдер өйрәнгән бит инде. Ана шундый журналдар укып үскән дә әлеге вакытта бит. Мана әлхәмдүлилләh шундый мөмкинчелек бар. Матур журнал тәкъдим итеп кешеләргә дини нәмә һөйләү. Мана былтыр башкортларга дин дигән төркем асылганда егетләр арасында шундый һүз сыккайны. Бәлки шул төркемдән ярдәм һорайык. Кем нисек ярдәм итә ала, ярдәм итсен дип бит. Без каршы булдык инде. Бер төркем егетләр каршы булды. Әле асып та өлгермәдек, нисек инде теге кешеләргә шундый ярдәм менән мөрәҗәгать итү бик үк дөрес түгелдер ул дип уйлана инде. Бер ел түгел, бер 10 ай электр инде. Кыска мана шулай. Мана бүгенге көндә бит бу журнал нисек яшәп килә. Бунан алда кайһы бер саудагар агайдар, хәлле агайдар ярдәм итә торгайны бит. Ана шул 2-3 кешенең бәлки елкәһендә яшәп килгәндер ул журнал. Ләкин ай һайын барыбер журналдың хакын түләү, унда әлбиттә эшләгән кешеләр бар, шуларга эш хакын бирү дигән мәсьәлә сыгып тора. Һәм моны тар гына төркем егетләр ана шул журналды яшәтеп килә. Кардәшләр, бу журналдан алда бит безнең тагы бер китап эше буенча эшләр бар иде бит, әллә бар инде. Берничә китап сыкты, әлхәмдүлилләh. Шул беренче китаптарның береһен бастырырга уйлаганда мин шәхсән үзем төрле кешеләргә барып тәкъдим иттем инде. Мана башкортча китап сыгасак дин турасында, кем нисек ярдәм итә ала, ярдәм итсен дип бит. Хәлле башкорт агайдары, апайдары арасында кызганыска каршы беркем дә ярдәм итмәде. Кардәшләр, тагы бер дә әйтәм. Башкортча дин турасында китап сыксын дип бер хәлле башкортта бер нимәлә бирмәде. Шуннан бер агай белеп калды ла, машинала китеп утыра инде. Теге рукопись дип атала бит инде, кагызлар. Шул мин тотып киләм, бу агай әйтә, бу нимә ул дип әйтә, мана китап сыгарга уйлайбыз. Кеше юк, ярдәм итүсе. Күпме кирәк, шунса кирәк. Мин үзем бирәм инде. Бер татар агайы, шул агай бит ошо китапты сыгарды. Хүзле йомгаклап нимә әйтер идем, кардәшләр? Дингә бит шу хаттан битараф караган халык булмайык. Әйдәгез, нимә менән кем булышлык итә ала? Исмаһам 15-150 һум менән бит ошо якта безнең динде таратуга түгел, хатта кайһы бер осракта динде нулдан тергезүгә булышлык итәйек, кардәшләр. Тагыла өстәп нимә, мана искә килеп төште, тагыла бер нәмә әйтергә теләйм. Кисә генә бер егет менән һөйләшеп утырдык бит. Ул миңа теге түнкәрелеп яткан бер машинаны җибәрә инде. Мана кисәге егеттәр эскән дә барып оскандар, машина 0 бит инде. Восстановлению не подлежит. Сөнки ул
Білмеймін, ол нисек тірі қалған. Айтам, шунда ук өлгәнме тейминде бұл. Yo'qday ул, не ул? Машинанан килеп сыккандар да шул ук төндө һаман эсергә дәвам иткәндәр ди. Мына шундый хәл авылдарда, кардәштәр. Һәр бер авылда ана шул бәрәкәт журналы берәү генә булһа ла бит. Бер генә кеше язылһа ла, һәр бер авылга бер журнал булһа, әлеге көндә ул 4000 тирәһе булыр иде. Кайдан 4000, онда яртыһына ла етмәгән. Мана шулай, кардәштәр. Мына минең шәхсән уйымса, әгәр дин нулга тиклем барып иткән икән ниндидер халыкта, Алла Тәгаләнең дине унда 0,005 дәрәҗәһендә яшәп ята икән, бөтенләй һүнмәгән, ниндидер унда бер оскын бар, ләкин барыбер нулдан ары китмәгән. Әгәр Алла Тәгаләнең дине ошындый дәрәҗәле икән, тимәк был халык, кардәштәр, был халык әшәке халыкка әйләнеп бара. Әшәке халыкка әйләнмәйек. Исмаһам, ниндидер мана ошо без яшәгән урында динде тергеҙеү өсөн ниндидер бәләкәй генә оскын эштәр эшләнә икән, шуға без ярдәм итергә тырышайык. Ошо журналга ярдәмгә һандарҙы, кардәштәр, аҫҡа һалыр, ошо әйтелгән һүҙҙәр тураһында берәйнсек уйланыгыҙ. Кәрәк була тағы берҙе ҡарап сығығыҙ, сөнки бында теге ике һөйләм араһында мин ҡайһы бер кинаялар, намектар һалдым. Аңларһығыҙ дип өмөт итәм. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.